Вәсилә, Мөслим урта мәктәбенең 4-нче сыйныф укучысы. Роберт Миңнуллин, үз илеңдә, үз телеңдә. Бүген туган тел бәйрәме. Бәйрәм итәр чакмысың, сүндерми, ничек сакларга туган телнең шаткысын. Туган телебез берсенсә, ул кабаттан кабынмас. Ул чагында туган телдә сөйләшүче табылмас. Сөйләшеп калыйк, сөйләшик, без туган телле чакта. Үзебез татар чакларда, телебез тере чакта. Үзебезнең телебездә сөйләшик бер тыйганчы. Безнең туган телебезне бөтенләй дә тыйганчы. Язып өлгәнче, татарча сөйләшергә ярамый. Сөйләшеп калык, бернинди киртәләргә карамый. Сөйләшсәк, безнең телебез калыр бәлки исән дә. Бигрәк газиз шул телебез, ниләр генә дисәң дә. Итепсезлек, өнсезлек, ул безнең канда инде. Үз илеңдә, үз телеңдә сөйләшә алма инде.